Урамда календар битләрендә җәй. Димәк, ябыгу һәм үзеңне формага китерү өчен менә дигән вакыт. Гомумән, нинди генә ел фасылы булуга карамастан, үз-үзеңне контрольдә тоту, тонуста тоту иң кирәкле әйберләрнең берсе. Бу эшләрне фитнес залга йөрмичә генә эшләп буламы? Һәм гомумән, мотивацияне кайдан алырга? Бу һәм башка сорауларга җавапны нәкъ менә Димәк дип аталган подкастның әлеге чыгарылышында табарбыз. Димәк, киттек. Ниндидер результатын алырга. Барыбер дә о юк, хәзер. Эшләп минем баш минем эшләмим бүген. Бар. Андыйлар бар. Күселәр. Андыйлар бар. Алар минем где-то бер 70-80% кызлар йөри. Аларга берәрсенә менә гашык булганың бармы? Миңа калса, шушы сораудан башларга кирәк тә булгандыр бу подкастны. Барыгызга да кайнар сәлам, дуслар. Бу Димәк дип аталган подкастның чираттагы чыгарылышы. Мин Илүзә Касымова һәм бүген бездә кунакта Айнур Каюмов. Айнур безгә вокалист буларак таныш булса да, без аны бүген яңа яктан ачачакбыз. Ул безнең фитнес-тренер. Айнур, сәлам. Илүзә, сәлам. Барчагызга кайнар сәлам. Айнур, әйдә шунда ук эшкә керешик. Әйдә. Бу өлкәдә син ничә ел кайныйсың һәм гомумән хәзер кайда эшлисең? Аңа кадәр кайда эшләдең? Фитнеста мин 3нче ел, менә октябрьдә 3 ел була. Мин урнашкан вакытта как раз менә теге самоизоляция башланган чор иде ул, 6 октябрь. Справка белән керә башлаган хәтердә, шуңа күрә ул эшли башлаган көнем дә минем бик истә калган. Фитнеста 3 ел, моңанчы эшләгән фитнеска кадәр 5 ел мәктәптә, балалар укыттым физкультура дәресеннән. Һәм укый башлаганнан бирле спортта дисәм дә ялгыш булмас. Нинди төрө белән кызыксынасың спортны? Мәктәптә укыганда инде ул миңа калса теге һәрбер кеше, һәрбер егет төрле спорт төре белән шөгыльләнеп карый. Мин мәктәптә укыганда кул көрәше белән шөгыльләнгән идем. Һәм урта классларда чаңгы ярышы белән бик мавыктым да, укырга, Казанга менә чаңгы буенча кергән идем. Хәзер инде үзем өчен генә шөгыльләнәм, теге зур спорттан киттем. Башта мәктәптә эшләдем дидең, аннан соң инде фитнес-тренер буларак үзеңне сыный башладың. Менә балалар һәм улы кешеләр белән эшләүе бераз гына аерыламы? Ничегрәк? Ул бик зур аерманда. Ул балалар белән эшләү бөтенләй контингент башка кешеләр, анда үзеңне дә башкача тотасың, анда ответственность тагын бик зур. Җаваплылык бик зур. Монда уллар белән эшләгәндә инде ул башка төрле сөйләшү дә башкача, манера, сөйләшү манерасы тагын башка төрле. Һәм инде җаваплылык шулай ук теге бер дәрестә син 30 балага җаваплылык тотсаң, монда син бер кеше белән индивидуаль гына эшлисең, шуңа күрә җиңел яклары бик күп. Теге уңай яклары бар, тискәре яклары бар һәр эшнең. Фитнес-тренер булу өчен аерым берәр төрле белем кирәкме? Кайда укырга мөмкин? Хәзерге вакытта ул фитнес буенча теге онлайн школалар дип атала бит инде хәзер, бик актуаль булган. Мәктәпләр онлайн укырга була, яисә инде барып белем алырга була. Но мин андый белем алмадым, мин чөнки теге уку направлением дагы спорт өлкәсен булгач, миңа ул кирәк булмады. Безнең дәресләрдәге фитнес буенча бар иде, шуңа күрә мин бөтенесе дә булды. Теге йөгерү дә, легкая атлетика, җиңел атлетикада, чаңгысы да булды, баскетбол, волейбол, шулай ук фитнес та булды. Шуңа күрә мин аерым укымадым. Миңа калса, менә ул нәрсә әйтәсе килә, теге кемнәрнең теләге бар фитнес буенча укырга. Миңа калса, кеше барбер берәр төр спорт белән алдан шөгыльләнергә тиеш. Чөнки ул һәр тренировканың теге эчтәлеген белергә тиеш, ничек үзеңне тота, организмның ничек төрле физик күнегүләргә ответная реакциясе. Җавап реакциясе. Җавап реакциясын белергә тиеш. Шуңа күрә миңа калса, һәр кеше дә ниндидер төр белән шөгыльләнергә тиеш. Һәр эшнең үз профессионалы булырга тиеш. Миңа калса, теге урамнан кердең дә, вот фитнес-тренер буласым килде дип, алай булу миңа калса бик дөрес түгел. Мин андый тренерларга бик уңай карамыйм. Искәртеп узырга кирәк, әлеге сорауларны менә сиңа бирелә торган без җыйдык төрле җирләрдән, ягъни безнең аудиториябезгә кызыклы булган, аларны борчыган сорауларны бер җиргә тупладык һәм инде сиңа бирәбез. Шуңа күрә үзегезнең соравыгызны ишетәсез икән, әйбәтләп игътибар белән тыңлагыз һәм җавапны кабул итеп алыгыз. Димәк, сорауларга күчик. Бер айга фитнес-тренер ничә сум эшли ала? Миңа калса, бу сорауга төгәл генә җавап биреп булмый, чөнки ул сезонлы эш. Җәй айларында
бөтен инде күп кеше теге фитнес залга йөрүннән туктата, чөнки инде урамда күбрәк йөри башлый, пляжга бара, ял итә, отпуск белән бәйле һәм башкалар. Кышкы вакытларда февраль, март, апрель менә ул айларда сезонлы эш, шуңа күрә ул айларда әйбәт кенә эшләп алырга мөмкин. Ну һәр фитнес тренерның инде теге үзенең клиенты базасы була, ул шуннан дагын теге бәйле бит инде. Мәсәлән, без арендада эшләмибез, аренданы аңлатып китәм, теге аерым бер сумма түлисең дә, калган өлешен инде син үз кесәңә эшлисең. Монда һәр тренировкадан син аерым процент түлисең, шуңа күрә монда теге шикле барыбер нәрсә була инде, зарплатаның күләме шикле дип әйтәсем килә. Хезмәт хакы төрлечә Хезмәт булырга хакы төрлечә, мөмкин. ул аерым гына менә бу айда син 50 мең эшләдең, киләсе айда да 50 мең эшлисең дигән сүз түгел. Ә менә максимум ничәне алганың бар, ничә сум? Минем бу сорауга җавапны бирәсем килми. Ул теге минем төп эшем дип карамыйм мин фитнесны, чөнки минем өчен фитнес ул ниндидер күңелне тынычландыру чарасы. Үзем дә шунда ук шөгыльләнәм. Кешегә булыша алуыма мин бик шатланам. Ул минем ниндидер хобби кебек тәген бара. Һәм әле шул рәвешле син әле өстәмә керем Шул аласың. рәвешле әле мин үземә теге бонусым дип әйтик инде, үземә ни далам. Өстәмә керемдә. Шәп. Фитнесның нинди төрләре бар һәм син нинди менә өлкәсендә? Мин башта 1-2 ел эшләдем именно тренажер залда. Аның групповой вид дигән төрләре дә бар. Кроссфит дигәннәре бар. Мин групповой вид. Мин хәзер групповой вид алып барам. Анда инде теләгән кеше килә. Шул групповой видның да төрләре бик күп. Анда сила, көч дигән аерым направлениесе бар. Бар башка төрле атлетика дигән бар, физика дигән. Шуңа күрә мин инде аларын шушларның барысын да алып барам. Шулай ук параллель рәвештә тренажер залда да индивидуаль дәресләр алып барам. Шулай ук менә күп кеше кызыксынып язган иде. Көннең кайсы вакытында спорт белән шөгыльләнергә кирәк һәм ничә сәгать дәвамында, бәлки ничә минут дәвамындадыр? Бик яхшы сорау теге. Бу шулай индивидуаль һәр кешегә. Кемдер әйтәләр бит, жавырыныклар бар дип анда, теге иртә таңнан уяна торган кешеләр. Кемгәдер сәгать 7-дә, 8-дә заниматься итү бик принципиально. Кемгәдер кич белән, ул һәр кешенең теге биологик мәсьәләләр әле, сәгать биологические часы, биологик сәгатьләрдән тора. Заниматься итү көн 1-дән 3-кә хәтле, ялгышмасам, кешенең иң высокий работоспособность. То есть шушы вакыт аралыгында эшләсә, аңа ничектер җиңелрәк бирелә. Иртән ул уянып бетмәскә может, кичкә таба инде ул ара, шуңа күрә шундый вакыт аралыгы бар. Ну, төрле кешенең төрлечә, ул әйтеп булмый, менә миңа иртән кирәк, сиңа кич белән кирәк дип. Кемнең аннары ул кеше бит инде заниматься итә, кайсы вакытта аның вакыты туры килә. Кемдер обед аралыгында килеп тәген заниматься итә, кемдер иртән 3-кә кадәр, унда эшләсә, ул 8-гә килә, 8-дән 9-га хәтле заниматься итә, 1 сәгать аралыгы вакыт калдыра да инде шулай. Үземә дә кызык, чөнки үз изоляция вакытында без бит инде өйдә генә белем алдык, өйдә генә дистанцион рәвештә укыдык һәм шул вакытта физкультура дәресеннән видеолар яздырып күрсәтә идек укытучыларга. Менә без эшләдек, менә без шөгыльләнәбез дип. Һәм берсендә тәрәзәдән инде төн икәне күренеп тора һәм мине кабул итмәделәр минем эшемне. Төнлә ярамый спорт белән шөгыльләнергә, көндез яки иртә белән төшереп видеоны яңадан күрсәтерсең диделәр. Шуңа күрә менә төнлә гомумән шөгыльләнергә ярыймы соң? Төнлә юк, сүздә юк, ул теге төнге 11-дә безнең зал мәсәлән 11-гә кадәр эшли, анда 10-нан 11-гә кадәр шөгыльләнү миңа калса бик дөрес түгел, чөнки син 12-дә я 1-дә йокларга ятсаң дагы төнге йоклар алдыннан физик нагрузка ул йөрәк өчен бик зыянлы. Беренчедән, икенчедән синең гормоннарың уже активлашып гормон булып чыгара да син йоклый алмыйсың. Иртән син инде никакой кеше булып торасың. Йокың армый, арган кеше булып торасың, йогың туймаган була, синең көне буе эшләргә инде работоспособность җитми.
эшчәнлек эшчәнлек дәрәҗәсе түбән була, эшчәнлек димәк. түбән була. Һәм инде син шул рәвешле үзеңне көчләп йөрисең дәген көне буе синең иммунитетың төшә, аннары кеше авырта һәм шулай бер-ике атнага югала. Гомумән нинди төр кешеләргә спорт белән, фитнес белән шөгыльләнергә ярамый? Бәлки берәр төрле авыруы булган кешегә ярамыйдыр. Миңа калса, үз аягында йөри ала торган кеше физик күнегүләр белән шөгыльләнергә тиештер дип уйлыйм, чөнки инде физик күнегүләрсез яшәү авыр. Ул беренче чиратта үзеңне постоянно тонуста тоту өчен, икенчедән ул йөрәк эшчәнлеге өчен кирәк булса, өченчедән үзең өчен. Синең сәламәтлегең беркемгә дә кирәк түгел. Монда инде аерым авыртулары булган кешеләргә, мәсәлән, кемдер грыжа белән килә, инде андый кешеләргә теге авыр күтәргә ярамый. Йөгергә нежелательно дибез. Әгәр дәген башка төр авырулар булса, операциядән соң булырга мөмкин кеше, мәсәлән, анда инде җиңелчә йөрүләр ярый. Мөмкинлегеңнән чыгып эшләргә була, теләк кирәк беренче чиратта. Иң авыры әйтәләр бит теге өйдә сумкаңны җыеп, өйдән чыгып китү. Аннары инде ансы панакатный бара. Менә әлеге сорау монда да бар иде, мотивацияны кайдан алырга? Мотивацияны беренче чиратта белмим, теге интернеттан кемдер күрергә мөмкин, кемдер кызыгырга мөмкин, кемдер үзен күзгедә күреп, кара, бу минем бу җирем ошамый әле дип, шуннан чыгып барырга мөмкин. Менә шул моментта, теге йөри башлаган моментта мотивацияны югалтмас өчен лайфхак әйтәсем килә кешеләргә, теге залда, любой җирдә биюгә йөрсен, ул йөгерә башласын, нишәсә дә үзеңне бөтен көчкә эшләмәскә. Мәсәлән, ничек дип аңлатыйм? На максимум эшләмәскә кирәк. Мәсәлән, без үзебезнең көчебезне 10 баллык дип бәяләсәк, 7-8 балга гына, 6-7гә эшләсәк тә беренче чиратта шулай гына эшләргә кирәк беренче чиратта, аннары инде ул йөри үзеннән үзе балларны арттырырга була. Һәм инде иң мөһиме теге стабильность дигән әйбер бар. Бер бардың, икенче көнне бармаска кирәк, ял итәргә кирәк полностью, аннары инде бер көннән соң или 2 көннән соң шулай дәвам итәргә. Син йөри башлаганда сүздә юк теге, синең теләгең бик зур була, бер барасың, 2 барасың, аннары ничектер вакытың тими, берәр нинди выгорание, психологическое выгорание булмасын өчен максимум эшләмәскә димим. Самое главное шул барырга, ташламаска. 2 көннән соң, 3 көннән соң үзеңне заставляй итеп өйдән җыенып чыгып китү. Иң авыры шул. Һәм иң авырыдыр минемчә залга килгәч, анда теге матур формадагы хатын-кызларны, егетләрне күреп, ой, минем мондый тәнем юк бит дип, төшенкелеккә бирмәс өчен эшләргә. Белмим, мин залга кергәч, кешегә алай игътибар иткәнем юк. Нишәптер, бу, мәсәлән, бу егет тазарып киткән икән дип, или бу кыз бигрәк ябыгып киткән, или бигрәк формасы матурайган дип, болай теге төбәлеп караганым юк. Мәсәлән, бәлки ул теге гел шунда булганга микән, алай караганым юк. Нинди яшьтә менә фитнес белән шөгыльләнү файдалырак һәм төрле яшьләрдә бер үк төрле нәтиҗә булачакмы? 30дан соң шөгыльләнү беренчедән авыррак диләр һәм нәтиҗәгә килү дә шулай ук катлаулырак дип әйтәләр. Бу дөресме? Миңа калса, теге төрле вакытта шөгыльләнергә дә мөмкин, иң беренче чиратта теләк булу кирәк. Кемдер переходной возрастта шөгыльләнә, менә ул вакытта инде әгәр дә теге кешенең бик үсәсе килә икән, миңа калса, ул вакытта бик шөгыльләнмәскә кирәк. Ул озак вакыт түгел, бер ярты ел, буквально ярты ел кеше бик кисәк үсеп китә, бит шундый скачок вакыты була. Ул вакытта мин яшь үсмерләргә спорт, физик күнегүләр, авыр күтәрүләрне бөтенләй алып атыр идем, теге рекомендовать итмәс идем. Ни өчен деформацияләнергә мөмкинме? Ул каршылык тудыра. Үсер өчен ул каршылык тудыра, шуңа күрә аларга бик зыянлы. Юк, зыянлы дип әйтү инде ул дөрес түгел. Теге әгәр дә кешенең буйга үсәсе килә икән, ул вакытта лучше туктатып торырга, ярты елдан соң әзәзләп шөгыльләнергә мөмкин. 25 яшьтән соң инде егетләрнең
кызларның да инде егетләрнең кызларның метаболизм кими, шуңа күрә инде безнең подкожный жир дигән әйбер май әзәзләп куна һәм 30дан соң инде авыррак. Шуңа күрә желательно 25тән соң берәр нинди физик күнегү белән хотя бы йөгерү, кемгә ярый йөгерергә, кемгә ярамый, теге кемнең излишний вес, артык вес, инде ул кешеләргә хотя бы йөрү, җәяү йөрүне рекомендую. Иң олы менә кеше кем иде? Ничә яшь иде ул кешегә менә сиңа килгән? Клиентларың арасында бармы андыйлар? Бар иде. Мин аларның бит инде теге килгән кешенең сезгә ничә яшь дип сорамыйсың. Кстати, анда бер сорау моменты була, без пульс зоналарын игътибар иткәндә, мин хәтерләмим, конечно. Анда кешене разминкага бастыргач, без пульсовый зоналар күрсәтәбез аларга. Шушы пульс аралыгында гына йөрегез беговой дорожкада дип. Шул вакытта мин сорап алам, но хәзер генә алай хәтерләп әйтә алмыйм, 60-65 дип хәтерлим шул аралыкта. Ну, бар 60-65 яшьлек абыйлар, мин аларны бабай дип әйтә алмыйм. Ул теге безнең өчен бабайлар яше булса дагы, алар бабай кебек түгел, алар егет кебек, шундый төз гәүдәле, бик матур егетләр. Менә ул вакытта мин үземдәген шул яшьтә, менә шул абыйлар кебек күренәсем килә. Бу сиңа да мотивация инде алайса. Мотивация ул көн саен күрәсең, ул бирә, сездә юк мотивация. Гадәттә хатын кызлар күбрәк йөриме, әллә ир-атлармы? Мәсәлән, егет кешегә кызлар күбрәк йөри кебек. Ә кыз кешегә егетләр ничектер тартыла. Ул теге табигаттыр инде ул. Тукта, тренерың кыз кеше булса, хатын кыз булса, аңа ир-атлар күбрәк йөри. Күбрәк килә. Димәк, сиңа хатын кызлар күбрәк йөри. Мин где-то бер 70-80% кызлар йөри. Аларга берәрсенә менә гашык булганың бармы? Юк, минем алай караганым юк. Мин клиентка, теге клиент итеп карыйм, личный сорауларны эш белән бәйләмим. Только бизнес, ничего личного. Теге сөйләшкәндә дә личный ниндидер границалар барбы куясың үзеңә. Якынаю андый эш вакытында миңа калса дөрес әйбер түгел. Тренерларның төп максаты нинди һәм нәкъ менә тренировкалар вакытында сез нишлисез? Эшләп күрсәтәсезме күнегүләрне, яки инде мотивация биреп кенә торасызмы? Сүз белән генә аңлатасызмы? Миңа калса теге һәр кешенең акча эшләү нияте бит инде эшкә. Шуның өчен урнаша һәр тренерның инде ул теге беркемгә дә ялган түгел, беркемгә дә ниндидер секрет та түгел, акча эшләү нияте. Күнегүләргә килгәндә мин башта иң беренче клиент килсә, аңа инде сүздә юк күрсәтәсең, барсында эшләп аңлатасың, үзеңнең рекомендацияңны бирәсең, ашау ягында һәм күнегүләрне бер кат үткәч, икенче юлы инде син кырыенда карап торасың, төзәтәсең, ялгышлыклар китсә, сәламәтлегенә зыян килмәсен өчен кырыенда басып, санап, рекомендация биреп, һәр вакыт под присмотром дип әйтәм. Күзәтү астында. Беренче тренировка менә ничек уза? Беренче тренировка клиент абонемент ала, ул залга килә һәм син аны чакырасың беренче тренировкага. Беренче тренировка ул бушка, ул теге абонементка кергән. Ул инде кешегә теге сәламәтлегенә зыян килмәсен өчен дә бирелә торган тренировка. Бер белмәгән кеше залга килеп, әллә инде авыр зур веслар күтәреп, сәламәтлеген акчатмасы өчен бирелгән тренировка. Абонемент аларга тәкъдим итәсең, әллә инде бер генә тапкыр килеп, тренироваться итәсең дә, шөгыльләнәсең дә, китәсең, аннан тагын күпмедер вакыт узгач, тагын киләсең. Монда инде кешенең үзеннән тора. Әгәр дә кеше результат артыннан килә икән, анда бер тапкыр, тагы бер атнадан бер килеп, тагы бер атнадан бер килеп, анда бернинди результат та булмый. Шуңа күрә һәр даим йөрер өчен хотя бы бер 3 айга булса да ким дигәндә алырга кирәк абонемент. Я инде ярты елга, бер елга алсаң, инде ул сүздә юк, теге арзангарак чыга. Тренерлардан башка гына шөгыльләнүчеләр дә бар. Андыйларга ничек карыйсың? Бармы менә шундый очраклар? Син кемгәдер өйрәтәсең, аңлатасың, башка кеше сине шыпыртканы тыңлап тора, аннан соң шулай берләрне эшли үзе. Бар. Андыйлар бар. Күселәр. Андыйлар бар, алар кырыйда йөри, син аны теге күз кырые белән карап торасың, алар тыңлап тора да, син киткәч, алар шунда эшләп кала. Син теге берәр подход эшләгәннән соң, зал буенча йөреп килергә может клиент белән, клиентты ял итсен өчен инде
берәр минут ярым хотя бы вакыт кирәк. Ну, тоже индивидуальный әйбер инде анысы да. Шул вакытта күрәсең, алар шул ук әйберне эшлиләр. Аннары берәр подход икенче җирдә эшләгәндә кире килергә мөмкиннәр бар андыйлар да. Ну, отдельно үзе эшли торган кешеләр дә бар, аларга мин теге тискәре я уңай итеп карамыйм, һәр кешенең үз эше теге кем белми икән, ул беренче чиратта хотя бы 5 тренировканы килеп үтә. Ниндидер база туплый да, аннары үзе шөгыльләнә башлый. Бар шундый клиентларым минем, аларга тренер белән булу мөһимрәк. Хотя алар барсын да дөрес итеп эшлиләр, бөтен әйберне беләләр. Ярты ел заниматься итәргә мөмкиннәр минем белән, но барыбер заниматься итәләр минем белән. Мин аларга даже үзем дә әйтәм, мин сезгә нәрсәгә соң теге. Син уже бөтенсен беләсең, син үзең эшләп ултыша, нәрсәгә син акча түләп йөрисең дип теге. Лишний акчаңны башка әйбергә тык дип, даже мин менә шундый лояльно отношусь дип әйтәсе килә. Андый клиентлар бар. Туклану режимы ниндидер мөһим роль уйныймы менә шушы фитнес белән шөгыльләнгәндә, спорт белән шөгыльләнгәндә һәм гомумән калорияләрне санау мөһимме? Туклану иң мөһиме. Миңа калса шушы сораудан башларга кирәк тә булгандыр бу подкастны. Теге процентлап әйтә алмыйм, но яртысыннан күп өлеше тукланудан тора. Дөрес тукланмасаң, анда нинди генә эффективный тренировка эшләмәсәң дә син теләгән результатыңа килә алмыйсың. Авырлыгыңны югалтасың киләме синең, ябыгасың киләме дип әйтик. Я инде мышцы үстерәсең киләме сиңа, барысы да шушы дөрес туклануга әйләнеп кайта. Шуңа күрә туклану беренче чиратта, икенче чиратта инде ул режим, дөрес йокы режим, һәр көнне бер вакытта торып, бер вакытта йокларга яту, һәм инде һәр даим тренировкалар. Шушы көн режимын һәм туклану рәвешен синең белән шулай ук, ягъни тренерлар белән сөйләшәләрме? Әллә бу синең эшеңгә инде кермиме? Мин үзем белгән әйберне һәр клиент белән бүлешәм. Миңа ул теге әйтәм бит, миңа клиенттан әгәр дә результат күрәм икән, иң зур бәя миңа калса шулдыр. Мин бөтен белгәнемне теге сөйлим, туклану буенча тоже, әгәр дә кеше ябыгырга килә икән, мин аны аңлатып күрсәтәм. Менә калория буенча сорап киттең. Калорияны һәр көнне инде без һәр калорияны шутлап, санап яшәү берничектә теге. Алай яшәп булмый дип әйтәсе килә. Бер тапкыр санап, әзрәк син күп машаганыңны белсәң, шул бер ярты елга, бер елга җитә инде ул. Без Чамалыйсың инде. Чамалыйсың аны, үзенә үзе чамалыйсың, син үз рационыңны беләсең. Без клиентлар белән эшләгәндә дә ябыгасы килгән кешегә мин әйтәм, вот 3 көн язып бар үзеңә заметкага, мин әйтәм, нәрсә син ашыйсың. Ул аны яза, миңа җибәрә, мин аны кире аңа җибәрәм, һәм ул һәр ашаган әйбере, ашаган продукты янына калориясын яза. Мин аңа күрсәтәм, менә син бер көнгә ашарга тиеш шуның хәтле, ә син ашыйсың әзрәк кенә күбрәк. Без барыбыз да күбрәк ашыйбыз, шуңа күрә без инде әзрәк тазарабыз да. Ул күпкә артык ашау түгел, 150-200 килокалорийга гына артык ашау дәверендә, бер ай дәрәҗәсен, бер ай вакыт аралыгында ул кеше 1 килограммга артырга мөмкин. Шуңа күрә кирәкмәгән продуктларны алып атабыз да, кеше үзенең рационын белә бит инде. Шуннан алып аткан әйберне, продуктны, как правило, ул теге 2 плитка шоколад булырга мөмкин, 1 кисәк ипи булырга, или нәрсә, полник вакытында 2 печенье булырга может. Менә шул әз генә әйберне алып ату дәверендә кеше 1 ай аралыгында 2 килограммга кадәр вес атырга мөмкин. Шуңа күрә барсында без карыйбыз, шул бер тапкыр гына калория шутлап алабыз да, шуның белән шул һәр көнне үзеңнең нәрсә ашаганыңны граммлап булай үлчәп утыру миңа калса дөрес әйбер түгел дип уйлыйм. Кемгәдер бирелә җиңел вес атырга, кемгәдер юк. Ул шулай ук теге гормоннар белән дә бик связано. Ул кемнеңдер инде күп вакыт аралыгында дөрес тукланмау аркасында килеп чыккан авырулар аркасында да аталмаска мөмкин кеше. Һәм инде кешенең генетикасында онытмаска кирәк, кемнеңдер югары метаболизм, кемнеңдер түбән. Мәсәлән, минем түбән ул, мин контролировать итмәсәм, монда менә мондай айныр утырыр иде, миңа калса. Шушы балды ризыклардан ничек алайса баш тартырга, ничек организмыңны алдалыйсың? Синең дә бит инде ашыйсың килгән вакытлар бардыр, шул шоколадны. Мин шулай ук шоколадны спокойно ашарга могу. Калган көн аралыгында инде мин ашамыйм. Шулай билисең. Мәсәлән, син туйларда, мин бит әле әзрәк җырлап та йөрим.
Туйларда мәсәлән торт чыгаралар, син тортны ашыйсың, ну калган вакытта инде ашамыйсың ул көнне. Или наоборот, син беләсең, бүген син туйга барасың, кич белән скорее всего синең торт булыр дип барасың. Әзерләнеп барасың. Или обедта әзрәк ашыйсың, или полдникта әзрәк ашыйсың да урын калдырасың нигә. То есть син общий калория көндәлек нормаңны тутырсаң шул. Теге артып кына китмәсен инде. Ашау турында сөйләшкәч, протеиннар турында да сорыйсы килә. Яхшымы бу, әллә начармы? Миңа калса теге начарлыгы юк дип уйлыйм. Мин үзем протеин ичәм иногда. Потому что теге белковый норма дип әйтик. Бу мускулны үстерү өчен бит инде. Мускулны үстерү өчен я инде булмаса теге көндәлек яшәү өчен кирәк булган аксым. Менә без һәр кешенең бит инде общий калория бар. Шул калория арасында менә сиңа шуның катлы грамм аксым булырга тиеш, шуның катлы грамм май булырга тиеш, углевод булырга тиеш. Без ул кирәкле норма аксымны ашап та бетермибез. Менә аны нужно добирать. Ну, то есть аны ашарга кирәк. Ул норманы ашар өчен безгә бик күп мәсәлән дип әйтик, ничә кило менә син? 54. 54, хорошо. 55 дип алыйк та инде 54 яры. 1 килограмм веска 2 грамм аксым кирәк дип алыйк. Менә 54 никә табылыз да 8 грамм. Ну ладно, 10 дип алыйк. 10 грамм аксым ашарга кирәк сиңа. Аны каян алырга мөмкин? Йомыркадан. Йомыркадан. Бер йомыркада ялгышмаса менә ялгышырга магу 13-16 грамм аксым. Менә 16 булса да гына эмес, сиңа почти ничәне ашарга кирәк? 10га якын. 10-ны, 9-ны. Менә 9-ны, 10-ны. Син көне буе аралыгында 9 күкәй ашыйсыңмы? Юк. Юк. Мин атнага бер ашарга мөмкин. Максимум без аны ашарга можем 2-не көне буена. Иртән берне, обедта берне, все. Менә синең бөтен ашаган аксымың, мәсәлән. Ну мин сине күкәй йомырка белән генә Туклана дип әйтеп булмый инде. Юк, йомырка примерында гына күрсәттем. Без сүздә юк инде, анда көн дәвамында ит ашарга мөмкин, без морепродукты ашарга можем, анда консерва, балык һәм башкалар. Общий алганда менә безнең шул 8 мәсәлән сиңа грамм белок кирәк. Кызык, мин әле беренче тапкыр ишеттем, бөтенләй уйлаганым. Менә мин шулай итеп теге мәсәлән күкәй, я инде куриный грудка белән примерында күрсәтәм дә кешегә, о, карале, точно мин не добираю дип уйлап куя даган. Аннары мин предлагаю менә белок ашарга күбрәк. Кемнәрнең ябыгасы килә, мин андый кешеләргә әле протеин ишәргә дигән иногда рекомендую. Но тоже ике яклы, чөнки ул протеин ишеп куясың, ул бер ярты сәгатьтән соң уже усваиваться итеп бетә дә, син ашсың килә. Менә шул моментта ашамыйча кала алсаң, син молодец. Ашасаң инде юк, тогда башка способ буенча худеем дип аңлатам. Алайса, аксым җитеп бетмәсә, нинди нәтиҗәләр булырга мөмкин? Менә мин ашап бетермим ди, кирәкле дәрәҗәдә аксым көн дәвамында. Мин димәк ябыгам дигән сүзме инде? Юк. Син наоборот киңәясең дигән сүз. Мышцы массаңны сохранять итеп калмыйсың син, наоборот, мышцаларың синең кирәкле дәрәҗәдә аксым алмый, синең мышцаларың шулук, мәсәлән, шулук калырга мөмкин, я инде мәсәлән, наоборот, кичерәергә мөмкин, то есть объем мышц уменьшается, подкожный жир увеличивается. Нәрсәңәме? Машалла Ярты хәзер. ел аралыгында синең 1-2 килограмм вес артырга да мөмкин. Но син вроде как көзгедә шулай күренәсең. Спорт залга бармыйча гына өйдә шөгыльләнеп буламы һәм үзеңне формада тоту өчен нинди күнегүләр эшләргә киңәш итәр идең? Була ул барсы да теләктән, но бик авыр үзеңне миңа калса, бу минем фикерем, миңа калса өйдә шөгыльләнү бик авыр, үзеңне мәҗбүр итеп шөгыльләнү бик авыр. Шуңа күрә миңа җиңелрәк залга барып, залда занимация итәргә. Өйдә була, ашауыңны дөрес контролировать итеп торырга кирәк һәм инде без теге тонуста тоту ягын гына карыйбыз, димәк, теге ябыгу или мышцы үстерүне карамыйбыз, тотуны гына карыйбыз. Шуңа күрә миңа калса зур мышцаларга, то есть аякларга эшләргә, выпадлар ясарга, приседлар ясарга, отжимание һәм инде хотя бы бер 5 литрлы су булса да күтәрергә арка мускулларны. Гантельсыман. Зур мышцаларга эшләргә кирәк. Чтобы үзеңне тотып торыр өчен.
80-60-80-ның сире бармы? Ауыр сұрау. Мәселе айтайын. Сире. Ну, беренчедән туклану инде. Беренчедән генетика ол. Генетика. Генетика. Икенчедән туклану. Өченчедән кешенең физик күнегүләре. Кемдер 3-4 ел залга йөрергә может, но ул 80-60-80-не күрмәскә мөмкин. Кызларны әйтегез, диме? Кемдер анда атнага бер генә йөри, яның идеальный кызлар кызыгырлык фигурасы булырга мөмкин. Менә монда күпме көч куя беренче кыз, күпме көч куя икенче кыз. Һәм алар ике төрле, бөтенләй ике төрле картина. Бер тапкыр менә үзең өчен идеаль фигура ясап, аны еллар дәвамында гомер буе сакларга мөмкинме? Әллә барыбер дә эшләп торырга кирәкме, камилләшергә? Постоянно эшләп торырга кирәк. Постоянно эшләп торырга кирәк. Ул идеальный үзеңә идеальный дип тапкан фигураны саклап калу бик авыр. Иң авыры шул миңа калса. Һәр даим эшләп торырга кирәк. Син ул идеаль фигураны бүген генә бер ай эчендә, ярты ел эчендә генә эшләгән фигураң түгел. Син ничә еллар дәвамында эшли килгән фигураңны менә бүген эшләдең фигураңны, һәм аны саклап калу иң авыры. Аның өчен гел эшләп торырга кирәк, гел сиңа дөрес тукланырга кирәк. Син кайдадыр отказываешься шул камыр ризыгыннан. Без татарлар безнең өстәлдәге камыр ризыгы. Мин мәсәлән теге өйгә кайтам, яни әйтә миңа: "Ой, улым, эш пешмәгән аша инде, ой, бәлеш аша инде", мин әйтәм: "Берне генә ашап карыйсың да, шуның белән шул, теге үпкәләмәс өчен инде". Моннары үзеңнең нормаңны белергә кирәк инде. Татарларга алайса икеләтә авыр инде. Икеләтә авыр татарлар. Монда ризыклар булгач. Шулай ук иң кызык сорауларның берсе, фитнес залга килгәч, күп кенә хатын-кызлар инде беренче эш итеп менә нәрсә эшли дип уйлыйсың? Башта фотога төшә. Әйе. Инстаграмга, әйе. Ә менә шушы фотоларда матур килеп чыгу өчен эшләргә, бәлки аякны алгарак куеп төшергәдер, бәлки. Аның серләрен сездән сорарга кирәк инде. Юк, мин белмим, мин йөргәнем юк. Аяк өчен куеп, чтобы ул озын күренсен өчен һәм башка фишкалары бар инде. Кызлар инде ул теге беркемгә дә сер түгел. Ничә бер 80%, наверное, кызлар ягодицы артыннан килә бит инде. Беркемгә дә сер түгел. Плоский живот, ягодицы дип киләләр алар. Аларның беренче целевой группа мышц. Мин алардан сорыйм, мин әйтәм, что хотите в себе изменить. Нинди максат белән килдегез? Нинди максат белән килдегез дип, аларның иң беренче шул инде, икенчесе шул. Егетләрнең шулай ук өске якны күбрәк үстерәсе килә бит инде. Бер таза куллар, күкрәк анда зур, арка мышцлары. Шул ул миңа калса теге табигаты шундый инде, хатын-кызның табигаты шундый, егет кешенең. Алайса аякларны бераз гына алгарак куясың да, күкрәң белән алгарак борасың да, шайтасың. Инде теге фронтальный показ дип әйтим соңда. Аннары фотошоп белән ясап бетерәсең инде, ахырга таба. Антын белмим инде. Ягодица турында сүз чыккач, без аның татарча вариантын булай да тәрҗемә итеп карадык, тегеләй дә. Мин татарчасын белмәгәнгә күрә русча әйттем инде. Без дә белмәдек, ничек итеп матур итеп әйтергә дип. Матурак яңгырда. Күт дисәң, ямсыз инде. Барыбер дә ярашлы дип сорыйк. Күтнең формасы, зурлыгы ул табигатьтән бирелгән әйберме безгә, яки аларны аны дөресрәге үзгәртеп, камилләштереп буламы? Беренче рата тазовый костьтан бәйле бит инде сүздә, кемнегдер таз юка түгел, нәзек, киң һәм нәзек бит. Ниме? Киң булырга мөмкин, нәзек булырга мөмкин. Шуннан дагы һәм инде төзелеш, мышцларның төзелешеннән дә ул әзрәк бәйле. Һәм инде сүздә юк, ул кешенең физик күнегүләрдән. Монда иң беренче ратта теге генетика булса, икенче ратта инде ул күнегү. Димәк, Мин димәк, нәрсә әйтәсе килә, миңа калса, ул барыбер эшләүдән, күнегүләрдән күбрәк тора. Беренче ратта күнегүләр. Үзең теләгән формага килергә мөмкин алайса. Нәрсә әйтәсем килә, теге кайбер кеше әйттем бит әле, ике кыз дип, менә күп бер кыз анда атнага 3 тапкыр йөреп, идеаль фигурасы булмаска мөмкин. Кайбер кешенең бар атнага бер генә йөреп, ике атнага бер йөреп, һәм идеаль фигурасы булырга мөмкин бу кызның. Шундый кызлар бар, теге кемнеңдер әйбәт формада булырга может,
Табигатьтән үк шулай табигатьтән бирелгән. бирелгән, иә. При этом ул бер нәрсә белән дә шөгыльләнмәскә мөмкинлеге. Просто җәяү йөрергә может, мотор сакланган булырга может. Кемнеңдер Тегеңгә бәхет елмаймаган. бәхет елмаймаган да, аның ул теләгәнчә менә мондай дип әйтәм инде, гитара формасында түгел дип әйтик инде. Шуңа күрә Алайса аскы якны менә формада тоту өчен кирәкмәгән майларны бетерү өчен нинди күнегү эшләргә кирәк? Приседаниемы, отжиманиемы? юк, отжимание сүздә юк, кирәкми инде теге аска, аякларга боковой выпадлар, алга таба, як-якка выпадлар, болгарский выпад дип әйтәбез инде без, приседание әгәр дә кешегә яраса инде. Аннары башка төрле күнегүләр дә бар аяк өчен, ягодица өчен дип әйтәбез инде. Бу күнегүләрне интернеттан кирип карагыз кыскасы. Ягодичный мост дип ясагыз, миңа калса табарга була. Алайса тагын бер сорау. Аскы яктан өскә таба менә без күкрәкләрнең формасын һәм зурлыгын үзгәртеп буламы фитнес ярдәмендә генә? Фитнес ярдәмендә генә. Егетләр бит инде миңа калса һәр килгән залга килгән егет беренче чиратта шул күкрәк эшләргә бара. Ул ята да, ул жим ясый башлый. Сүздә юк, мотор күкрәк мышцаларын үстереп була. Хатын-кызлар. Хатын-кызларга нәрсә дип әйтим? Хатын-кызларның шулай ук табигатьтән бирелгән була бит. Менә мин хәзер син сорау биргәч, минем күз алдыма килә теге атлетлар. Бодибилдер кызлар. Мин аларның фигурасын күз алдына, зур мускуллыгын күз алдына китерәм дә, аларның бөтен мышцалары да бит инде бик әйбәт развитый. Анда аерып әйтергә күкрәккә ничектер авыр. Мин бу сорауга төгәл җавап бирә алмыйм. Но сүздә юк, эчке яктан мышцаларны үстереп була, но ул мотор, природный моторлык белән булмас дип әйтәсем килә. Нинди күнегүләр ярдәмендә тизрәк ябыгырга мөмкин? Әгәр дә безнең артык авырлык бар ди, аннан ничек котылырга? Монда определенный гына күнегүләр дип менә именно сезгә шүгәләргә кирәк, пресет ясарга кирәк дип кенә әйтмим. Мин общий картина гына әйтәм, безгә эшләргә кирәк зур мышцаларга. Беренче чиратта зур мышцалар кешенең аякта һәм аркада. Шуңа күрә менә шу аякны, арканы күбрәк тренировать иткән очракта сез күбрәк тизрәк ябачаксыз. Чөнки зур мышцаларда энергообеспечение дип әйтәбез инде, калорияны сез күбрәк ягасыз. Алар эшләгәндә, зур мышцалар эшләгәндә шуңа күрә, соответственно, сезгә күбрәк энергия кирәк, сез күбрәк энергия югалтасыз һәм тизрәк ябыгасыз. Шуңа күрә аяк һәм арка мышцаларын тренировать итәргә дип әйтәм. Шушы Но күнегүләр безгә сүздә юк, монда күнегү белән генә түгел, туклануны беренче чиратта куярга кирәк. шуны сорашчы идем, менә диеталарда утыру кирәкме менә шушы күнегүләрне эшләгән вакытта? Мин диетага утырырга нитмим. Не советую. Вообще не советую. Чөнки кеше диетада утырган вакытта шулай ук мышечный массаны да югалта. Зур вакыт аралыгында кеше ашамаганда кешегә энергия кирәк. Ул энергияны мышцадан ала һәм шушы ашамыйча торган вакыт өчен ул барыбер бит инде рано или поздно ашаячак дип әйтәм. Кич белән ашаганда ул менә шушы состояниене сизмичә переедает свою норму. То есть суточный норманы ул күп ашамыйча утырганда күбрәк ашый. Мәсәлән, теге ураза вакытында, ураза мисалында әйтик, ураза вакытында кеше ашамый да, көне буе ашамаган аркасында кич белән тутырып куя. Менә ул тутырып куйганда ул состояние голода дип әйтәм, татарчасы ничек була аның? Ач тору вакыты шундый көчле була, теге ачлык аркасында ул аны ашап бетерә. Менә шушы кирәкле норманы кирәгеннән артык ашый даган, шуңа күрә кеше ябыга алмый мәсәлән дә. Анда без теге күп кеше бит, кайбер кешеләр ярар, мин күп кеше дип әйтмим, кайбер кешеләр уразаны тотан ябыгу аркасында, максатыннан да. Менә шуның өчен әйтәсем килә, мин вообще теге үз клиентларыма әйтәм, озак вакыт аралыгында ашамыйча йөрмәгез.
ашадыгыз, 3 сәгать мәсәлән ял итте, тагы ашап алдыгыз, тагы ашап алдыгыз, 3-4 тапкыр ашагыз дип. Әле гел спортлаштырабыз, шундый клиентлар да бар. Ой, менә мин 18/6 диетада утырам диләр. Теге 18 сәгать ашамый, 6 сәгать ашый инде. Бу интерваль ачлык дип аталган. Ничәдер анда ашамый дип әйтәм, алай иттереп син ябыга алмыйсың дип аңлатам. Һәм үзе дәген инанды. Ой, менә мин бер көнне бер кызга бардым, теге шундый үлчәүләр бар, үлчәүгәне басасың, ул синең организм эчендәге майларны күрсәтә, мышцаларны күрсәтә һәм башкаларны. Ул әйтә, ой, менә шушы аралыкта мин весымны югалтмаганмын ди, вес шулай ук калган ди, но мышцамны югалтканмын ди. Мен әйтәм, менә мин сиңа шуның турында әйтәм бит инде. То есть менә шундый интерваль ачтырулар, наоборот, плохо сказывается на организм. Начаррак тәэсир итә демәк организмга. Фитнес-марафоннарга карашың нинди? Чөнки соңгы арада төрле артистлар, җырчылар, танылган шәхесләр дип әйтик инде, төп белемнәре булмаса да аларның спорт белән бәйле, фитнес белән бәйле шундый марафоннар оештыра башладылар. Менә синең фикерең нинди? Минем фикерем, мин көләм дигән дә пролистаю. Андый сторисларны. Андый кешеләр белән менә элемтәгә керергә, фитнес-марафоннарда катнашырга. Миңа чыкканнар бар, Айда Айнур, мәсәлән, анда бит инде бик күп марафоннар, бик күп башка төрле продукциялар, шул ук протеин, башка добавкалар дип әйтим инде. Андыйларны һәр даим предлагать итеп торалар. Айда Айнур, эшлек синең ниләрең бар, клиентларың синең әйбәт сатылачак, сетевой бизнеска да чакыручылар бар, шуңа күрә мин әйтәм, юк, мин нитмим. Кызык түгел. Һәр вакыт баш тартасың. Баш тартам, миңа кызык түгел. Барыбер да менә шушы кешеләргә, шушындый шәхесләргә карата фикерең ниндирәк? Бу теге үстәлегесендә түгел дип уйлыйсыңдыр бит? Конечно, ул кеше теге, мәсәлән, мин инде теге белемем дә шушы өлкәдә булгач, миңа ул ничектер якынрак, һәм кешенең башка өлкәдә теге, мәсәлән, минем уйлагым гына инде ул бик тирән белеме булмаса да, акча эшләү нияте белән эшләнгән әйберләр. Барып чыга икән, молодец, минем теге критиковать итәсем килми, но нисә дип әйтим. Мин кай вакыт әйтәм бит, көлеп карыйм. Андай әйбергә. Тагын нишли инде бу? Тагын мөгез чыгаралар. Бер сорауны менә бирергә оныттым, башында ук инде бирәсе идем. Спорт белән, фитнес белән гомумән шөгыльләнә башлаганчы, ничә минут дәвамында тәнне, мускулларны җылытырга кирәк? Мин теге аның хәтле әйтә алмыйм, менә именно 7 минут, допустим, сезгә шөгыльләнергә кирәк дип разминканы әйме. Һәр кешенең миңа калса, но мин обычно бирәм һәрберсенә 5-10 минут йөрергә. Просто йөрергә. Суставларны җылтырырга, связкаларны җылтырырга, пульсны әзрәк арттырыр өчен. Мин үзем дә, мәсәлән, без тренировать иткәндә, мәсәлән, 15 километр йөгерәбез икән, 1-3 километр башта йөгерәбез генә, аннары күнегүләрне эшлибез, специальный күнегүләрне, йөгерү күнегүләрен, аннары гына основной тренировканы башлыйбыз. То есть 3 километр йөгерү, ул где-то бер тоже ярты сәгатькә чыга әле. Ой, ярты сәгать түгел, ялгыш әйтәм. 12-15 минут. Аңлашылды. Шуңа күрә мин монда точно вакытын әйтә алмыйм. Безнең подкаст, безнең әңгәмә ахырына якынлашып килә һәм нәкъ менә чыгарылыш ахырында без әйтелеп бетелмәгән киңәшләр, сүзләрне инде камерага карап әйтергә ирек бирәбез. Сиңа да менә шушы теманы тагын да яктыртыбрак, нинди әйтер сүзләрең калды, фикерләрең калды? Рәхим ит. Мин күптән түгел, 1-2 ел элек бер китап укыган идем. Правильное питание в большом городе дигән, яшел тышлык белән ялгышмасам, авторын әйтә алмыйм хәзер. Анда шундый сүзләр бар иде. Все болезни выходят из неправильного питания. Мин әлеге сүзләр белән килешәм, шуңа күрә теге һәр кешегә үзегезнең ашаган продукциягызны, үзегезнең туклануыгызны беренче ратка куюыгызны сорап калыр идем, чөнки безнең сәламәтлегебез үзебездән тыш башка беркемгә дә кирәк түгел ул.
беренче чиратта дөрес уклану һәм физик күнегүләр. Менә шул. Һәр кешегә шуны теләп каласым килә. Сиңа да, сезгә дә дөрес укланырга һәм рациональный питание, то есть бер төрле ашадыгыз, икенче көнне генә үзгәртегез, икенче төрле, өченче көнне тагы шулай азрак үзгәртегез. То есть безгә полноценный аксымы да керсен, майы да керсен, углеводы да керсен һәм башкалар. Нәкъ менә шушы урында Айнур сиңа рәхмәт әйтәбез. Беренчедән килгәнең өчен һәм икенчедән безнең бөтен сорауларга да җавап биргәнең өчен. Бик кызыклы гына әңгәмә килеп чыкты, бик файдалы булгандыр дип өметләнәбез безнең аудитория өчен дә. Бик зур рәхмәт, Алла бирсә тагын очрашырга насыйп булсын, сиңа уңышлар. Үзеңә рәхмәт, Илүзә, чакырганың өчен бик күңелле булды. Миңа калса, сораган сорауларга җавап таба алдым дип өметләнәм. Кайберләренә бәлки тулысынча җавап та бирмәгәнмендер. Шуңа күрә шушы сорауларга җавап табу өлкәсендә тагы да эшләрбез. Сау булыгыз, рәхмәт. Барыгызга да пока-пока дибез һәм Алла бирсә, янәдән ишетешербез, күрешербез һәм сорауларга җавап табырбыз. Туйларда күрешербез.